Зөлфәт Хәким. Сатирик роман. Ағын суда не булмас. 1920 елны тормар ителгәннән соң чигенүче аклар армиясының колдыклары җырыклы аулауша үтеп барганда чәчрәп акырып дөньяга Саңгырау Нуретдин аваз салды. Туган чакта бала үзенең тууына каршы килә бугай. Шуңа елыйдыр ул. Күрәсең, үзе яшисе дөньяның ниндилеген сизәдер. Илне коткарырга дип күтәрелгән гаскәр өметне өзеп, көньякка билгесезлеккә таба юл тотты. Төньяктан, Петроградтан җанны ишетерлек салкын ачы җил исте. Җырыклыдан көнбатышка таба барсаң, Мәскәүгә килеп чыгасың. Көнчыгышта кызыл таң атып килә иде. Канлы таң. Ник кирәк булгандыр Худайга Нуретдиннең шундый коточкыч заманда канга баткан илдә һәм ниһаять шушы хәерче планетада тууы? Белмим. Анысында минем эшем юк. Ул туганда Совет милициясына да 3 яшь кенә иде әле. Нуретдиннең әтисен шул милиция юк итте. 1921 елгы ачлыкта бу вафасыз дөньядан әнкәсе дә китеп барды. Нуретдин чырыш нәрсә булып чыкты. Икенче яше белән барганда ул тома ятим кылса да, Худайның рәхмәте һәм әнкәсенең сеңлесе Хәтимә апа ярдәме белән исән калды. Ул үзен белә белгәннән бирле көтү көтә. Һәм үзен белә белгәннән бирле беркемнән юньле сүз ишеткәне юк. Аны ватан сугышына алмауларының сәбәбен беркем дә белми. Кемдер әйтә, ул тумыштан Саңгырау иде ди, имеш шуңа күрә солдатка ярамаган. Кемдер әйтә, юк, аның колаклары юынмаудан, колак тишекләренә пычрак тулудан гына ишетми ди. Кемдер әйтә, имеш, ул акылга бераз зәгыйфрәк ди. Әйе, җентекләбрәк күзәтсәң, барысы да бар Нуретдиндә. Саңгыраулык та, шапшаклык та, берни кадәр акыл сайлыгы да. Әмма аңардан башка зәй буйларын күз алдына китерү мөмкин түгел. Көтүче Саңгырау Нуретдин булмаса, табигатьтә гармония тигезлек югалыр кебек. Чыбыркысын шартлатып куюы, сыерларга әшәк итеп сүгенеп кычкыруы, резина итеге эченнән чыккан куе авыр ис, тәмәке төтене елгага шопыр-шопыр пес итүе, булар барысы да кошлар сайрауына, тирәкләр шаулауына, су чылтырауына кушылып, бер бөтен гармония тәшкил итә. Һәм табигатьнең һәр нәрсәсе, һәр күренеше үз урынында булуын янә бер мәртәбә раслый иде. Кеше ничек бар, шулай кабул ителергә тиеш. Үзенә генә хас сыйфатлары юк икән, ул Нуретдин дә булмас иде. Бу дөньяга Нуретдин кирәк. Кирәк булмаса ул тумас та иде. Нуретдиннең берничә ел төрмәдә утырганы бар. Сугыш вакытында булган ул хәл. Ни өчен, нинди җинаят өчен андый җәзага дучар ителгәнен беркем дә белми. Хәтта үзе дә аңламый калган. Кемдер әйтә, Сталин турында начар сүз әйткән ди. Үзеннән сорагач юк, әйткәнем булмады ди. Кемдер әйтә, Герман җиңсен иде дип теләгән ди. Үзе әйтә, юк, алай теләгәнем булмады. Миңа кайсы җиңсә дә барыбер иде ди. Кемдер әйтә, сугышка бармас өчен Саңгырауга сабышкан да, шуңа төрмәгә тыгып куйганнар ди. Нуретдин үзе монысы да дөрес түгел ди. Ничек инде төрмәдә ни өчен утырганыңны белмәдеңме ни дигәч, каян белим мин? Алар бит гел урысча сөйләште дип җавап бирә. Шулай итеп, гади генә көтүче булса да, олы гәүдәле, түгәрәк йөзле, тукмак борынлы Нуретдин шактый гына серле һәм сәер зат иде. Аның үзе шикелле үк Саңгырау карчыгы бар. Икесе дә чукрак булганга күрә, алар бер-берсен аңлап яши. Аларның балалары да бар. Тик дөньялар бик тар түгелдер инде күрәсең. Алар кайсы кая таралып бетте дә, күзгә башка күренгәннәре юк. 1920 елны Нуретдиннең әтисе гаиләсен төяп, чигенеп баручы Колчак гаскәренә ияреп китмәкче иде. Яңа туган балагына аны ерак һәм авыр сәфәрдән туктатып калдырды. Кем белә, шул вакытны китеп барган булсалар, бәлки Европага ук эләгү насыйп әйләр иде. Һәм үзенең ачы итеп сүгенүе белән бөтен әрәмә җәнлекләрен иркетеп торган Саңгырау Нуретдин бүгенге көндә көнбатыш илләренең берсендә танылган фермер яисә мал туар асраучы миллионер булыр иде. Юк шул, булмады. Колчак гаскәре артыннан тузан гына күтәрелеп калды. Һәм шүрәле каргаган төбәкнең әдәми затлары, кайсы участковый, кайсы көтүче, кайсы тагын әллә кемнәр булып,
шушы зур, пычрак һәм тынчу базда үзенә урын тапты. Яшәп калдылар дип әйтәсем килми, чөнки яшәү фәлсәфи бөек сүз. Яшиләр дип әйтәсем килми. Ходай җан биргән икән инде, яшәлә ул. Яшәү кешедән тормый. Кеше фәкать нидер эшли генә. Ул бары тик нәрсәдер кыла, кыймылдый, хәрәкәтләнә. Яшәргә хөкем ителгәч, яшәлә инде. 1920 ел иде. Колчак гаскәренең калдыклары көньякка таба юл тотты. Шул вакытны әйтерсеңлә, ак армиянең илдән качып баруына үзгәләнеп, киләчәктә Соңгырау Нуретдин булып таныласы сабый бала бишектә бәргәләнә кычкыра иде. Нуретдин Миңлебаевның ышанычын аклады. Бер нәрсәне дә бутамады да, бызмады да, нәкъ алдан сөйләшкәнчә әйтте дә бирде. Прокуратура алтын таракны Худайдан килгән гаип хәзинә малы диебрәк бияләмәкче иде. Имеш ул хәзер дәүләт байлыгы. Ләкин таракның иясе булган бит. Ул бит җирдә күмелеп ятмаган. Җайлады Миңлебаев барысында. Процессны җиңеп чыктылар һәм алтын таракны Мәрдәншага тапшырдылар. Шул ук көнне аның йортында 4 аферист җыелды. Участок инспекторы Миңлебаев, Мәрдәнша, Гаделша һәм Соңгырау Нуретдин. Капканы, ишекне бикләделәр, тәрәзәләрне капладылар. Миңлебаев хәтта Мурҗаны да томаларга кушты. Җиңеп чыктык бит, диде участковый караватка ук. Молодцы. Син генә мәрди, акмак килдең. Бигрәк нык каушадың. Ә менә шаһитлар үзләрен шәп тотты. Ул торып утырды. Нуретдин абый бигрәк тә маладис булды. Ай, шартлатып әйтте дә бирде. Таракны Мәрдәнша тапты, тарак аныкы. Нуретдин сүзнең үзе турында барганын чамалап. Дип сузды. Маладис мин әйтәм, син булмасаң бу эшне җиңеп чыга алмый идек. Нуретдин дәшмәде. Прокурор үзе дә кызыккан иде ахырсы таракка, диде Гаделша. Кызыкмый ни. Шуңа күрә дә бит инде ул аны хәзинә малы дип оформить итәргә маташты. Яхшы ал. Закон буенча тарак Мәрдәншага тиеш. Пожалуйста, шаһитлар бар. Инспектор кинәт чырайына җитдилек чыгарды да пышылдауга күчте. Мәрдәнша, Гаделша, карагыз әле, нишләп без алтынны 4 өлешкә бүләргә тиешсең? Теге чукрактан котылырга кирәк? 10 сум җитәр аңа. Бу вакытта чукрак суд шаукымыннан арына алмыйча исәнгрәп, кытсыз калып, тып-тын гына почмакта утыра иде. Мәрдәнша белән Гаделша дәшмәде. 10 сум җитәр аңа, дип кабатлады Миңлебаев һәм кесәләрен капшарга тотынды. 10 сум һәм 1 шешә көмешкә җитә инде аңа. Кара әле, минем үзем белән юк икән. Гаделша, синең юкмы? Юк. Мәрдәнша, биреп тор 10 сум. Байыдың бит инде хәзер. Мәрдәнша шкаф тартмасыннан 10 сум акча алып инспекторга сузды. Миңлебаев акчаны һәм өстәлдә торган 1 шешә көмешкәне көтүчегә тоттырды да колагына кычкырды. Нуретдин абый, хезмәтең өчен рәхмәт. Менә сиңа ярдәмең өчен бар кайт. Кешеләргә сөйли күрмә алтын тарак турында. Теге күбене бүлгән 2 сыер турында онытма. Бар, расчет синең белән. Көтүче сирне беркемгә дә ачмаска ант итеп, рәхмәтләр укый, акчаны чалбарының бер кесәсенә, шешәне икенче кесәсенә урнаштырып, ишеккә таба юнәлде. Ишек төбенә җиткәч, тагын бер мәртәбә күкрәген тутырып, рәхмәт диде. Чөнки былтыр 2 сыер күбенеп үлгәч, төрмәгә утыртмаганнары өчен ул үзен Миңлебаев каршында гына түгел, бөтен кешелек дөньясы алдында гаепле вә бурычлы саны иде. Өстәвенә төрмәдән ул үлемгә караганда да ныграк курка иде. Чыгып китәр алдыннан аңа 10 сум, 1 шешә көмешкә өстенә 5-6 папирос та бирделәр. Һәм бу кичне Җырыклы авылында гына түгел, бөтен районда Соңгырау Нуретдиннән дә бәхетлерәк кеше булмагандыр. Миңлебаевтан исән-сау котылу аның бәхетен бермә-бер арттырды. Гаделшаны да өлештән мәхрүм итәргә исәбе юк түгел иде Миңлебаевның. Әмма ләкин Гаделша 5 класс белем иясе һәм берничә тапкыр Казанга барып шактый дөнья күргән кеше буларак, гыйлем ягыннан участок инспекторыннан калышмый вә алдана торганнардан түгел иде. Шуңа күрә тарак 3 өлешкә бүленергә тиеш иде.
Миңлебаев кулларын угалый-угалый өй буйлап йөрергә тотынды. Нишләп сезнең сөмсерегез кыелды әле, ә? Сез хәзер таракны ничек бүлү турында уйлагыз? Ул папкасыннан алтын таракны алды, әйләндергәләде, бик озак сокланып карап торды, соңыннан аны хәтта үбеп тә алды. Чыннан да, ничек бүләбез соң без аны? Кисәбезме, сындырабызмы дип аваз салды Гаделша. Мәрдәнша тәрәзә янына барып басты да, теләсә ничек бүлегез диде. Ярар, балачага булма диде Миңлебаев. Киреләнмә. Гаделша да дустын тынычландырырга тырышты. Мәрдәнша туган, бик бөтеренмә инде алай. Барыбер бүтән күренмәс инде ул. Су анасын әйтәм. Кесәңә килеп кергән алтыннан баш тартма инде син. Миңлебаевка җитә калды. Әнә, акыллы кешедән акыллы сүз чыга. Сиңа нәрсә? Алтын кирәк түгелме әллә? Кирәк түгел. Кадалып китегез алтыныгыз белән дип, ярсып кычкырды Мәрдәнша кинәт борылып. Миңлебаев тынычрак эш итәргә кирәк табып, ясалма ягымлылык белән. Кызма әле син, Мәрдәнша, диде. Минем сиңа нинди начарлыгым тигәне бар? Оныттыңмы ни? Салам урлап тотылгач та, җәзасыз калдырдым. Совхоз басуыннан чөгендер шәлдерүеңә дә күз йомам. Барыбер бөтен авыл урлый дип. Сымагун кууңа бөтенләй сүз әйтмим. Тынычлан, мин сине аңлыйм. Суд матавыкларыннан арыдың син. Ял ит, хәл ал. Бик бетеренмә, кырдаш, дип, ифрат та җылы итеп өстәп куйды Гаделша. Инспектор урыныннан кузгалды. Мә, таракны бикләп куй. Минем күрше авылда эшләрем бар. Иртәгә каладан инструмент алып кайтырмын. Төнлә таракны аккуратны 3 өлешкә кисәрбез. Аякларын көчкә сирәп, Мәрдәнша таракны сандыкка илтеп салды. Арыдым мин, чынлап та, диде ул сыкранулы тавыш белән. Ничо, дип куйды Миңлебаев киерелеп. Ярый, егетләр, киттем мин. Значит, иртәгә төнлә бүләбез. Участковый артыннан ишек ябылгач, Мәрдәнша җан ачысы белән хайван дип пышылдады һәм караватка барып ауды. Гаделша йөгереп килеп карават читенә утырды. Мәрдәнша, тынычлан зинһар. Алтынны бүләрбез, байып китәрбез. Җүнле кием алып җибәрерсең. Байгач сиңа ләнинди чибәр кызлар карый башлар әле. Мәрдәнша сикереп торды да, төкереген чәчә кычкырырга тотынды. Кирәк түгел миңа башка чибәрләр. Мин су анасын яратам. Аның тарагын кисүгә мин риза түгел. Аның тарагын үзләштерү минем өчен мәхәббәтемә хыянәт итү белән бер, аңлыйсыңмы? Соңгы сүзләрен кычкырганда, ул инде дустының күлмәген түше турыннан йомарлап тоткан иде. Гашыйк Мәҗнүннең калтыранган кулларыннан азат булгач, Гаделша тыныч кына сорап куйды. Алайса нишләмәкче буласың? Минме? Иртәгә иртүк зәйгә барам да таракны суга ыргытам. Гаделша сискәнеп китте. Аның булай да зур кыңгырт күз алмалары киңәйде, башы утырып, муены бөтенләй юк булды. Кабарынкы иреннәре дер-дер калтырый башлады. Тилердеңме әллә? Диде ул кытсыз калып. Әйе, тилердем. Аның каравын намусым чиста калачак. Җаным тынычрак булачак. Мәхәббәтем алдында да гаебем бераз кимиячәк. Ә Миңлебай? Нәрсә Миңлебай? Миңлебай белән киңәшләшмичеме? Төкрәм мин синең Миңлебаеңа, диде Мәрдәнша, мәсхәрәле елмаю белән авызын җәеп. Нишләп әле мин аның белән киңәшләшергә тиеш? Алай димә, ул бит участковый. Ул сине моның өчен гафу итмәячәк. Нишләтә аласың ул мине? Мин андан курыкмыйм. Мин хәзер беркемнән дә, бер нәрсәдән дә курыкмыйм. Өй эчендә бик озак вакыт тынлык хөкем сөрде. Теләсәң нишлә дип телгә килде Гаделша. Шулай да алтынны елгага ташлау ярамас. Гафу ит, кырдаш. Бар, кайт әле син. Ярый, киттем. Кара әле, Мәрди. Миңа үпкәң юктыр бит. Юк, бар инде, кайт. Гаделша чыгып киткәч, Мәрдәнша караватына йөз түбән капланды да, шунда ук йокымсырап та китте. Күп тә үтмәде, саташып, берсеннән берсе куркыныч төшләр күрә башлады. Имеш, су анасы килгән дә, Мәрдәншаның 5-6 бөртек чәчен алтын тарак белән тарый. Ә күзләрендә нәфрәт. Шул мәлдә кинәт йорт эче су балалары белән тула. Гәүдәләре су анасыныкына охшаган, ә башлары нәкъ Мәрдәншаныкы шикелле, пеләш. Балалар ашарга сорап, илаулап, еларга тотына. Бакча ягындагы тәрәзәдән Соңгырау Нуретдин чыбыркы сабы белән янап, ямсыз итеп ыржаеп көлеп тора.
утыртам баргызында ди. Шуннан соң кытычкыч кыяфәтле, лайла битле, бутак чатаклы, аяк-куллы әллә нинди су җанварлары өйгә кереп тула. Һәм барысы да бер тавыштан кычкыра башлый. Бир таракны, бир! Мәрданша кара тиргә батып уянып китте. Һәм сикереп торып чыланга чыкты. Мискене күтәреп салкын катык чимерде. Кабат инде йокыга китә алмады. Нишләп әле мин үземә мондый зур гөнаһ алам дип уйлады ул. Нуретдин авыл кешеләренә сөйләсә, сөйләмәсә дә инде. Бик ямсыз килеп чыга бит әле бу. Нишлим мин ул алтын белән? Акчам, Аллага шөкер, ипигә тәмәкегә җитеп бара. Дөресен әйткәндә, Мәрданшаның су анасына мәхәббәте элеккедән дә ныграк кайный иде. Алтын таракны ялган юл белән үзенә алуны мәхәббәткә хыянәт итүгә тиңләде ул. Иртәнге кояш лапас түбәсенә менеп кунаклагач, Мәрданша сандыгын ачып, сатин чалбар өстендә ялтырап яткан таракны алды да ашыгып чыгып китте. Матур әйбер күрсә, кеше һәр вакыт аңа якынайырга тырыша. Якынлашкач, үзенеке итәргә тели. Шул матур нәрсә инде тоттым дигәндә генә кинәт ерагайып куйса, йөрәк тагында катырак җилкенә. Һәм шул гүзәл әйбер 1000 мәртәбә затлырак күренә башлый. Матур, гүзәл, затлы дигәннән Мәрданша бит алтынга түгел, су анасына кызыкты. Ул бит шул гүзәл ханымга якынайырга ымтыла, үзенеке итәргә тели. Үзенең социализм төзи дөрт-мөрт тибә башлаган йөрәген аның йөрәге белән кушылдырмакчы була. Хатын-кыз тәмен рәхәтләнеп татымаган кеше өчен бу халәт аеруча тетрәндергеч һәм искиткеч татлы. Үзе кәкре аяклы, кысык күзле, иләк авызлы, бәрәңге борынлы булса да, ул гомере буе әкияти мәхәббәт турында хыялланып, шибәрлеге белән бөтен тирә-якны таң калдырырлык кызны үзенә каратып, уртак тормыш корырга өметләнеп йөри. Нидән бу? Үз-үзен бик нык яратуданмы? Әллә үз-үзенә дөрес бәя бирә алмауданмы? Үзендә күзгә ташланып тормаган, вәләкин башкалардан өстен итеп торырдай берәр илаһи сыйфат тыюданмы? Юк, бу фәкать онытылып, җан-тән белән җүләрләрчә гашыйк булырга, яратырга теләүдән генә иде. Бәхетле кеше матур була диләр. Дөрестән дә, төскә биткә әллә ни булмаган сурәттә дә андый кешедән эчке рәхәтлек тышка бәреп тора. Һәм шул аны күркәм итә. Бәлки Мәрданша да күз явын алырдай кызга өйләнгәч, бәхеттән матурланып китермен дип уйлыйдыр. Бәлки гүзәл хатын белән яшәп, ул да үзгәрер, чибәрләнер. Шуңа күрә бик гаҗәпләнергә кирәк түгелдер. Үзен су анасына тиң ир-егет дип саный икән инде. Монда бер нишләп булмый. Мәхәббәт ул, Гаделша әйтмешли, страшный нәрсә. Нәрсә икән соң ул мәхәббәт? Инде ахыр заманга да күп калмаган диләр, әмма ләкин бу сорауга җавап һаман да табылмаган әле. Мәсәлән, нәрсә ул кармак дип сорасалар, Мәрданша чатнатып әйтеп бирер иде. Нәрсә ул калкавыч яисә суалчан дип сорасалар да җавабы табылыр иде. Ә нәрсә ул мәхәббәт дигән сорауга хәтта Гаделша да башын гына кашый. Страшный нәрсә һәм вәссәлам. Ансы шулай инде. Мәхәббәт бик куркыныч нәрсә. Әнә бит, Мәрданшаның күзе тонган, хәтта алтынга да кызыкмый. Юкса таракның 3тән 1 өлеше эләккәч, балда майда гына изәчәк бит. Чыннан да мәхәббәт бик страшный нәрсә инде күрәсең. Мәхәббәт хакына патшалар сугышлар игълан иткән. Хатын кызга мәхәббәт аркасында шәһәрләр җимерелгән, дәүләтләр тармар ителгән. Мәхәббәтне яклап кан кыйганнар, корбан биргәннәр, утка суга кергәннәр. Бәлки бүген дә әле өзелеп ярату хакына җанын фида кылырга әзер торучылар бардыр. Бәлки менә шушы минутта кемдер муйнына кигән илмәкне калтыранган куллары белән төзәтеп маташадыр. Ихтимал, менә шушы минутта кайсыдыр Мәҗнүне бер уч дару кабып чәйни башлагандыр. Бәлки кемдер йортның 9нчы катыннан сикереп, менә шушы мизгелдә җирнең тарту көченә буйсынып, башы белән атылып, аска төшеп барадыр. Дөнья бит бу, кешеләр дөньясы. Сөю дигән яман ширдән бердән-бер дару, бердән-бер чара, бу дөньядан китү дип танучылар күптер. Ләкин хатын-кыз өчен илдән илгә яу чабулар бетте инде. Чөнки бүген кеше кулында коточкыч корал бар.
хатын-кыз өчен сугыш башлап, җирне көлгә әйләндерү ихтималы адәм баласының кулыннан тотып тора. Шулай да хатын-кыз булган җирдә асылыналар да, төрмәләргә дә утыралар. Уксус та эчәләр, көндәшләренең йортларына ут та төртәләр, бәреп тә үтерәләр. Ләкин үлеп гашыйк булучылар арасында тагын бер хикмәтле төркем бар. Андыйлар төрен Мәрдәнша шикелле кешеләр тәшкил итә. Җавапсыз мәхәббәткә дучар булса да, Мәрдәнша үз-үзенә кул салучылардан түгел. Ул яна, кайный, шаша. Шулай да сагыштан, кайгыдан аның йөрәге туктап калуы ихтимал. Ләкин андый үлем кызык түгел инде ул. Мәрдәнша су анасына бик нык гашыйк. Әмма шул гүзәл хатын өчен ул беркемне дә бәреп үтерә алмый. Беркемнең дә өенә ут төртү аның кулыннан килми. Ә менә аның үзен тотып дөмбәсли алалар. Йортында үзе белән бергә яндырып китәргә мөмкиннәр. Әйе, Мәрдәнша кебекләр гашыйк адәмнәрнең аерым бер төрен тәшкил итә. Бу иң зур төркем. Асылынучыларга, дары ашаучыларга, үтерүчеләргә, ут төртүчеләргә караганда, үз мәхәббәтен яклый алмаучылар күбрәктер мөгаен. Нишлисең бит инде? Мәрдәнша үзе гаепле түгел бит. Мәрдәншаны Мәрдәнша булуда гаепләп булмый лабаса. Үзенчә гашыйк була, үзенчә ярата, үзенчә сагышлана һәм үз хәленнән килгәнне кыла. Туктагыз әле. Мәрдәншаны көчсез кеше дип мин үземә гөнаһ алам түгелме? Мин аны нахакка рәнҗетә яздым бугайла. Әнә бит аның хәленнән нинди эш килә. Ул җил атлап зәйгә таба бара. Алтынны суга ташламакчы була. Я, әйтегез, көчсез, рухсыз кешенең хәленнән килә торган адаммы бу? Юк. Җылы җанлы, чиста күңелле, көчле һәм якты мәхәббәт иясе генә сөю хакына шул кадәр алтыннан баш тартыр. Су буена ул бик тиз килеп җитте. Су анасы күренми микән дип як-ягына каранды. Шунда зәй буйларына тетрәндергеч манзараны тамаша кылырга һәм мәгънәви тирәнлеге белән елга тирәнлегеннән дә тирәнрәк сүзләрне ишетергә насыйп булды. Мәрдәнша яр читенә басты да, артист сыман киерелеп, менә мондый сүзләр әйтте. Нишләп мин үземә шундый зур гөнаһ алырга тиеш әле? Булай да бит инде күп яман эшләр кылдым. Салам урлау, чигендер, кишер урлау дисеңме? Көмешкә куам, җитмәсә, үзем шуны эчәм. Совхозда да юньләп эшләмим, гаиләм юк. Балалар тәрбияләмим. Адәм актыгы бит мин. Сөйгән ярымның тарагын урладым. Кабахәт бит мин. Юк, әле соң түгел. Гафу ит мине. Тәүбәмне кабул кыл. Аның бу чыгышы шул кадәр хисле вә тәэсирле булды ки, хәтта кышлар сайрамый торды. Җәйләү сыерлары мөгрәмәде, хәтта зәйдә туктап акмый торды шикелле. Табигатьнең шушы тын калган мәлендә Мәрдәнша алтын таракны суга ыргытты. Алтын чупылдап барып төште дә су төбенә китеп юк булды. Шунда Мәрдәнша күңелендә гаҗәеп җиңеллек тойды. Пычрак, вак тормыш көн күреш ыгыз-ыгызыннан берникадәр искәрәк калку, чистарыну сизде. Ниндидер яман ширдән сихәтләнеп киткәндәй булды. Гүя явыз дошманнан качып кытылды. Алай гына да түгел. Бу мизгелләрдә әйтерсеңлә яңадан туды. Ул ихлас күңелдән җырлап җибәрде. Җырның сүзләре белән көе төрле җырлардан алынган иде. Шуңа карамастан, җыр матур, көчле булып яңгырады һәм зәй сулары белән каядыр еракка акты. Менә шулай, дип кычкырды Мәрдәнша җыр тәмамлангач. Барыбер яшисе килә. Барыбер дөнья матур, чукынгыры. Барыбер яшисе килә бит. Яшисе генә түгел, яратасы да килә бит, мәхәббәтле дә буласы килә бит. Зараза. Бу вакытта елганың текә ярында Мәрдәнша бөтен дөнья алдында чыгыш ясый иде. Бу минутларда җир шары түгәрәк, әйләнмәле бер сәхнәгә әверелде. Һәм пеләш башлы әлеге дивананың шар ярып кычкыруын бөтен җиһан рәхәтләнеп тыңлады. Ниһаять, героебыз арып, ярның ширемле урынына утырды. Шул вакыт алагаем гәүдәсен көчкә сөйрәп,
ниндидер сәйіркей, шыңшый, әрәмә эченнән соңгырау Нуретдин пәйда булды. Аның белән бергә таллар арасыннан юан, озын чыбыркы, таушалы беткән чүпрәк сумка, авыр ис һәм бер өер чебен безелдәп чыкты. Гомумән, Нуретдинне чыбыркысыз, сумкасыз, иссез, чебенсез күз алдына китерү мөмкин түгел. Аларсыз ул һич тә Нуретдин була алмый. Ә мин инде бер әйткән идем, һәркем үзенчә булырга тиеш. Мәрданша кебек, Нуретдинчә. Нишләп утырасың? Дип сорады көтүче, авылдашы янына чүгәләп. Ә тегесе якты итеп елмайды да, сыерлар начальнигын иңеннән кычты. Теге алтын таракны суга ыргыттым мин. Нишләдең? Теге таракны суга ташладым дим. Ник? Шунда аның урыны. Нинди убырный? Зәйдә аның урыны, мин әйтәм. Кемнең? Алтын таракның. Су анасының малын зәйгә ыргыттым әйтәм. Участковый куштым әллә? Юк, үзем. Диде Нуретдин, әкрен генә аяк үрә басып. Аның чыраеннан гына түгел, бөтен вөҗүденнән курку аңкыды. Мәрданша да торып басты, рәхәтләнеп киерелеп куйды. Өстемнән йөк төшкәндәй булды, диде ул, шомга баткан көтүчене дә куандырырга тырышып. Көтүче исә Мәрданша тирәсеннән ычкыну ягын карады. Телсез, карусыз сыерлары янында тынычрак та, куркынычсызрак та иде. Дөньяның ямьлелегенә сокланып, шул ук вакытта уйлары белән сагышлы, кайгылы, ачы һәм татлы бәхет диңгезендә йөзеп, Мәрданша булганчык сулы Зәй елгасының ярында басып калды. Шул вакыт сыерлар алдында дирижер сыман гырур басып торган соңгырау Нуретдин Зәйгә таба чапкан участковый мотоциклын күрде. Көтүче тагын сутларга алып бара күрмәсен дип, әрәмә эченә кирип югалды. Мотоцикл бишегендә чүп тутырылган капчык сыман ава түнә Гаделша утыра иде. Мотоцикл таллык яныннан узганда, Нуретдин мондый сүзләр ишетте. Тинтәк, хайван, утыртам, төрмәдә черетәм. Шукрак Нуретдин дә ишетерлек булгач, ул сүзләрнең ничегрәк әйтелгәнен чамалау кыен түгелдер инде. Төрмәдә черетәм дигән сүзләрдән хәтта сыерлар да куркышып, төрле якка дулап чапты. Мәрданша да күреп алды мотоциклны. Килә, йырткыч, диде ул үз алдына. Ләкин аңарда каушау да, хәтта дулкынлану да юк иде. Миңлебаев тимер атыннан сикереп төште дә, йөгереп килеп, Мәрданшаның изүеннән эләктереп алды. Ыргыттыңмы? Ыргытса, диде Мәрданша тыныч булырга тырышып. Утыртам, дип үкерде участковый. Утыртып кара, үзеңнең дә башыңнан сыйпамаслар, дип җавап бирде Мәрданша. Миңлебаев нишләргә белмәде. Кай тирәгә ыргыттың, паскуда, диде ул, кыбырасына тотынып. Мәрданша кулларын як-якка җәйде дә, Зәйгә, диде. Миңлебаев кабаланып чишенә башлады. Чишен, эзлибез, диде ул, кителен салып. Юк, дип җаваплады Мәрданша. Миңа андый байлык кирәк түгел, үзең эзлә. Миңлебаев аны ашардай булып тешләрен шыгырдатты да, ботинкаларын салырга онытып, яр кырыена килде. Һәм трусигын парашют сыман кабартып, Зәйгә чумды. Мәрданша аның артыннан сугалла читтереп төкерде дә чирәмгә ятты. Гаделша курка-курка гына аның янына килеп утырды. Мин аңа әйтми булдыра алмадым инде, диде ул, гафу үтенгән сыман. Тапмаса гына ярар иде, дип теләк теләде Мәрданша. Су аны агызып киткәндер инде. Яр астында су шаулавы белән Миңлебаевның ачы итеп сүгенүе ишетелде. Әрәмә эченнән өрәк сыман Нуретдин пәйда булды. Участковыйның алтын таракны бата чума эзләвен өч дус ярга ятып рәхәтләнеп тамаша кылды. Миңлебаев чумган сайын алар аның инде бүтән калкып чыкмавын теләде. Ләкин кансыз инспектор калка да чыга. Һәм үзәкләрне өзеп сүгенә дә янә чума. Менә ул тагын калыкты. Кулында ниндидер тимер торба кисәге. Ул ярга үрмәләп менгәч, өч дус кытсыз калып торып басты. Миңлебаевның кыяфәтен тасвирлап бирер өчен кәгазь белән каләм генә җитмәс. Диңгезләрдә дә, океаннарда да мондый куркыныч, ямьсез җанвар яшәмидер. Шушы кадәр яман йырткыч коры җирдә генә тереклек итәдер мөгаен. Миңлебаев ярга менеп баскач,
артка таба шигенүче авылдашларга көтмәгәндә елмайды. Милиционер чырайына елмаю килешмәсә дә, буларга бераз җан керде. Инспектор ике куллап торба кисәген кысып, гаҗәеп ягымлы тавыш белән үзенең дусларына мөрәҗәгать итте. Мөхтәрәм милләттәшләрем, әле сез исәнмени? Сезләрне каһәр сукмадымыни әле? Я Ходаем, ничек җир йотмый үзегезне? Әлбәттә, Мәрданша да, Нуретдин да, хәтта Гаделша да бу сорауга җавап бирә алмады. Каян белсен алар ник җир йотмаганын? Алар һаман да әкрен генә чигенде. Миңлебаев аларга таба атлады һәм йомшак, итәгатьле тавыш белән дәвам итте. Кадерле кан кардәшләрем, мәгълүм ки, мин Аллаһ Тәгалә участковый итеп яраткан. Белеп торыгыз, мин бөтен җир шарының участковый булырга хыялланам. Миңлебаевның тавышында ягымлылык та, иплелек тә юкка чыкты. Дусларның да тәмам кытлары алынды. Чөнки участковыйның кыяфәте нәкъ жүләр кешенеке сыман иде. Инде трусиктан гына басып торучы капитан: "Җир шары минем участок икән, иншалла, җир шарындагы барлык тараклар минеке булачак" дип тә кычкыргач, Миңлебаевның акылдан язуына шик калмады. Иң башта Гаделша әрәмә арасына кирип юк булды. Аның артыннан Мәрданша таллар арасына тымрылды. Ә Нуретдин ике-өч атлауга әрәмәлекнең теге ягында иде инде. Миңлебаев нишләптер аларны куып мәшәкатьләнмәде, бары тик: "Сезгә бер таракта бирмим, сволочлар" дип кенә кычкырды. Аннан соң өстәп куйды: "Утыртам барыгызны да." Шуннан соң ул тагын йөгереп барып елгага чумды. Инде шактый гына су эчеп күбенеп бетсә дә, ду китереп зәй төбен айкавын дәвам итте. Хәлдән тайгач, тагын үрмәләп ярга менде дә, очып барган Саисканга "Утыртам" дип кычкырды һәм лып итеп утырды. Үзе бер елады, бер шаркылдап килде, үзе кемгәдер, нәрсәгәдер бармак янады. Сикереп торып трусигын салды. Мәрданшалар йөгереп киткән якка шәрә артын туңкайтты һәм тагын алҗып чиремгә ауды. Шул вакыт елгадан су анасы килеп чыкты. Һәм тирә-якка яктылык сибеп, тал төбенә урнашты. Миңлебаев куаклар арасыннан аңа таба үрмәләде. Су анасының кулында нәрсәдер ялтырады. "Алтын тарак" дип пышылдады участковый. Ул озак уйлап тормады, йөгереп барып, су анасының кулыннан таракны йолкып алды. Су анасы өнсез калып катып торганда, Миңлебаев инде киемнәрен эләктереп, мотоциклына барып атланды. Ниһаять, су анасы да хушына килде һәм участковыйны куа чыкты. "Качма, качма, тукта, тукта, и карак! Ник аласың син аны, ул бит минем алтын тарак!" Мотоцикл тавышы ишетелде. Су анасы зәңгәр төтен эчендә елап калды. Ул әкрен генә елгага таба китте һәм су кочагында юк булды. Ләкин тарак Миңлебаевта түгел иде. Киемнәрен ашык-пышык җыйганда, ул аны ялгыш төшереп калдырды. Чирәм арасында яткан тарагын су анасы да абайламады. Теге бәндә алып китте дип уйлады бугай. Күпмедер вакыт үткәч, әлеге дә баягы саңгырау Нуретдин таллар арасыннан сөйрәлеп килеп чыкты. Ул гадәттәгечә шикләнеп як-ягына каранып куйды. Шуннан соң башын аска иеп, үз алдына мыгырдана-мыгырдана яр буйлап йөри башлады. "Эх, тартасы килә. Элегрәк бу тирәдә балыкчылардан калган тәмәке төпчекләре була торган иде. Тәмәке кыйммәтләнгәч, төпчек табу да кыенлашты. Авызыңны шулай итим." Шунда ул ялтырап яткан алтын таракны күреп алды. "Әстәгъфирулла, әстәгъфирулла, тарак? Бу теге тарак түгелме соң?" Аптырагач ул, энемме төшемме икәнлекне белер өчен, каты иттереп чыбыркысын шартлатып куйды. Нуретдин өнендә иде. Ул таракны җәһәт кенә фуфайкасының ичке кесәсенә тыкты да авылга таба элдерде. Мәрданша инде тиргә батып, карлыган вареньесын зур-зур кабып, чәй ичеп утыра иде. Атылып Гаделша килеп керде. "Мәрди, ишеттеңме? Миңлебайны ашыгыч ярдәм машинасы белән алып киткәннәр" дип кычкырды ул килеп керүгә. "Аны бит скорый белән түгел, рәшәткәле
Воронок белән алып китәргә тиешләр, диде Мәрданша. Ни булган соң аңа? Авырып киткәнмени? Акылдан язган. Җүләрләнгән. Зәйтебен айкый тәмам ычкынган. Соң инде ул электә тулы түгел иде бугай, диде Мәрданша тыныч кына. Гаделша ашыгып дәвам итте. Үз авылында башына милиция фуражкасын киеп, трусиктан гына, култык астына папкасын кыстырып, өйдән өйгә кирип йөргән. Һәр кешедән тарагын күрсәтүне таләп итә икән. Таракларны җентекләп тикшерә ди, тешләп карый ди. Безнең авылга да килмәкче булган. Ник килмәде икән? Җитешмәгән, алып киткәннәр. Тракторчы Габдулла шулар авылына трактор белән шабашкага барган булган. Шул кайтып сөйләде. Миңлебай өйдән өйгә йөргән ди. Хатыны елап артыннан ияреп йөргән. Нишләдең син дип. Миңлебай хатынына әйтә икән. Төнлә минем янга бер шәрә хатын килергә тиеш. Көнләшмәссең микән янәсе? Алай дигәч, моның хатыны аның җүләрләнгәнен чамалаган да скорый чакырткан. Көчкә бекләп тыкканнар машинага. Габдулла үзе күргән. Алып киткәннәрме? Алып китми нишәтсеннәр инде? Ишек ачылды. Авызын алтылы галош кадәр җәеп, Мәрданшаның булай да шыксыз өенә тагы да төксөлек өстәп, Җырыклының халык көтүчесе, Зәй буйларының ат казанган малтуар эшлеклесе, сыер көтүе фәннәре докторы, сазлыклы әрәмәләрнең төсе һәм яме Соңгырау Нуретдин килеп керде. Аның исәнләшә торган гадәте юк. Бу юлы да ул бер сүз дәшмичә керде дә, куйныннан алтын таракны чыгарып, өстәлгә куйды. Мәрданша белән Гаделша икесе бер юлы сикереп торды да бер тавыштан «Тарак!» дип сузды. Нуретдин тагын да киңрәк елмайды. Тешләре булмаганлыктан аның авыз түреннән кече теле кызарып күренеп тора иде. «Тарак!» диде Мәрданша тагын бер тапкыр. «Каян алдың?» дип кычкырды Гаделша. «Сез балык тота торган урында таптым. Шунда ярдан ерак түгел ята иде». Мәрданша әле алтынга, әле Нуретдингә, әле Гаделшага карап алды. «Гаҗәп, мин аны суга аткан идем. Миңлебай тапкан булган микән әллә? Алай дисәң, нишләп соң ул аны ярда ташлап калдырган?» «Кеше күрмәдеме?» диде Гаделша. «Нине күрмәдеме?» дип сорады Нуретдин. «Кеше күрмәдеме? Юк. Кинәт Мәрданшаны кырт чаккандай булды. Туктале. Миңлебай хәләл җифетенә бер шәрә хатын килергә тиеш дигәнме? Гаделша, әллә су анасын күргән микән ул?» Акылдан язган бәндә ни сөйләмәс, Нуретдин абый. Анда алай-булай су анасы күренмәдеме? Нәрсә, күңеллеме? Күңеллеме димим, су анасы күренмәдеме дим. Юк. Күрсәм дә танымыйм бит мин аны. Бер тапкыр да күргәнем юк. Мәрданша өй буйлап тыз-быз йөри башлады. Гаделша туган, күңелем сизә, валлаһи, су анасы Зәйдә, сизә бит күңелем, кайткан ул, кайткан. Шул чак Мәрданша таракны эләктереп, чыгып та йөгерде. Яр буйлап бик озак киләп сарып йөрде ул. Әмма су анасы күренмәде. Хәер, мондый пычрак сулы елгада, мондый шапшакланган табигатьтә андый затлы нәрсә яши аладыр дип ышанырлык та түгел иде. Әрәмәләрнең сулышын буып, химкомбинаттан куе төтен килеп сарыла. Шәһәр чүплегеннән бөркелгән ачы ис дөньяда әкият барлыгын оныттыра. Бик озак йөгереп йөрде Мәрданша Зәй буенда. Кычкырып та карады, ләкин аңа беркем дә җавап бирмәде. Озак эзләде, озак көтте ул. Җирдә әкиятнең исәнлеген тагын бер кат исбатлап, табигатьнең бер сихри яктылыгы булып, су анасы килеп чыгар төсле иде. Юк, ул күренмәде. Мәрданшаны курку басты. Аның башы әйләнеп китте, тез буыннары калтырый башлады. Ул йөз түбән капланды да онытылырга тырышты. Күкрәк тирәсендә әллә йөрәк тибә, әллә өмет сулкылды иде. Икенче кисәк. Зәй сулары ага торды, еллар үтә торды. Дөньялар әллә нишләп китте. 70 ел киеп йөргән соры күлмәк бөтен җөйләреннән шытырдады. Имеш, дөрес юлдан бармаганбыз. Имеш, бар нәрсәне үзгәртеп кырырга кирәк. Илдәге үзгәрешләрнең җиле
жырыклы тирәсендә дә исеп куйды. Авыл халкы үзгәртеп кору дигән нәрсәне хуплады. Бу яңарышка һәркем булдыра алганча өлеш кертергә тиеш иде. Һәм һәркем үзенчә өлеш кертә дә башлады. Фәһим апа сыерын торгынлык елларындагы шикелле уң яктан түгел, сул яктан саварга кереште. Агроном Фәхри кар тоту киртәләрен усактан түгел, каеннан ясарга тәкъдим итте. Идарәдә бухгалтер Хәниф бүлмәсенә экономист Саймәне утырттылар. Ә Саймә бүлмәсенә Хәнифне. Мал врачы Сабир сыерларга спидка каршы укол кадый башлады. Шигырьләр язучы укытучы Нурислам да бик нык үзгәрде. Элегрәк ул шигъри дәрт өчен илһам эзләп, елга буйларына чыга иде, рифмы тапмагач, пилорамнан такта урлап кайта иде. Хәзер инде киресенчә. Такта урлап кайта да шигырь яза. Партком секретаре Якуб күзгә күренеп үзгәрде. Капкасын башка төскә буятты. Аның чырае да элеккеге төсле светофор сыман кып-кызыл түгел, бераз аксылланды. Иң нык үзгәрүче клуб мөдире Камил булды. Беркөн ул асылны бүлде. Клуб өстендә җилфердәп торган коммунистлар партиясенә Дон дигән лозунгны кубарып ташлаулары аның яшәвен мәгънәсез иткән диделәр. Кишер басуын караулаучы Сәхәбетдингә дә үзгәрергә куштылар. Ниемне үзгәртим инде мин, диде ул аптырап. Кишерне электә урлыйлар иде, хәзер дә урлыйлар. Алайса мин булай итәрмен. Элек урласыннар дип күземне йома идем. Хәзер инде йомып тормыйм, урлый бирсеннәр. Бик нык үзгәрде ул. Беркемне, бер нәрсәне сонга сукмый башлады. Шул вакытны төрмәдән кайткан Шиһаб иң абруйлы кешегә әйләнде. Чөнки сөйләшкәндә ул әллә нинди куркыныч, аңлашылмый торган сүзләр кыстыра. Әлеге сүзләрне инглиз теле укытучысы Гөлмәрьям апа да аңламый. Авыл совет рәисенең сарыгын урлап утырганга күрә, Шиһаб үзен политический дип саный һәм бүгенге көнгә кадәр реабилитация таләп итә. Торгынлык чорында юк ителгән басу капкасы урынына яңа капка төзеп куйдылар. Аны ачканда митинг булды. Теге вакытта капканы җимерүчеләрне каргап, сукранып йөргән Хәлимә әбине митингта күтәреп алдылар. Җимерүчеләр аңа «Бар әле карт тәре, йөрмә монда саруны кайнатып» дип кычкырган булган. Шуңа күрә Хәлимә әби торгынлык чорында җәберләнгән шәхес дип танылды. Һәм аңа 2000 елга үзенең җимерек капкасын төзәтеп биргә вәгъдә иттеләр. Хәлимә әби «Алай озак яшәмәм шул мин» дигәч, «Ярар алайса, бер дә кайгырма, шул материалдан кабреңә бик матур чардуган ясап куярбыз» диделәр. Авыл уртасында мәчет төзеп куйдылар. Ленин һәйкәле белән янәшә. Ленин манарага караганда биегрәк. Читтән караганда азанны Ленин әйтәдер шикелле. Сыер савучы Тәслимә бик нык үзгәрде. Коммунистлар партиясеннән чыкты һәм фермага үзәк урамнан түгел, аръяктан йөри башлады. Чөнки авыл уртасында басып торучы Лениннан уяла икән. Авылда булай да тәртип юк иде. Өстәвенә үзгәртеп кору дигән нәрсә килеп чыкты. Беркем бер нәрсәдән курыкмый башлады. Төрмәдән кайткан Шиһабтан гына бераз шүрлиләр. Ул үзе дә үзгәреп кайтты. Сыртына мәчет, күкрәгенә чиркәү рәсемнәре ясаткан. Үзгәреш җиле шул кадәр көчле исте ки, хәтта хуҗасыз калган клуб җимерелеп төште. Яңарыш рухын тыеп, мал-туар, кош-корт күзгә күренеп үзгәрә башлады. Хәтта әтәчләр дә кан буталмасын дип булса кирәк, күрше тавыкларын басмый башладылар. Сыерлар арасында да гаҗәеп хәл булып алды. Гайникамал әбинең сыйры бик ябыкты, сөте дә кимеде, онлы башакны да теләр-теләмәс кенә чимшенде, үгезләргә дә күз салмый башлады. Гайникамал әби яулык почмагы белән күз яшьләрен сөртеп, газиз малкаена Худайдан мәрхәмәт сорады. Ә көтүче исә башка сыерлардан читкә тайпылып йөрүче әлеге җан иясен чыбыркысы белән ешрак сыйлады. Ләкин бу мәхлук күзле Алла кылының күңелендә ниләр кайнаганын Гайникамал әби дә, көтүче үзе дә белмәде һәм бер кайчан да белмәячәк. Карап торышка гап-гади күренгән бу имезүче хайванның соңгы вакытта үз аңы ачылып китте. Яшәү сулышы белән сулаган иркен болынлы һәм җан өзгеч чыбыркылы дөньяга
мөнәсәбәте үзгәрде. Нишләп әле мин шушы якты җиһанда гел бер төрле сукмаклардан, һаманда бер болында гына йөрергә тиеш дип уйлады ул. Нишләп әле йөзләгән сыерлар өстеннән надан, шапшак һәм залим бер көтүче хакимлек итә. Җаны яси иркенлектә яшәргә тиеш. Чалт иткән кояшлы көн иде. Сыерлар шактый гына талчыгып ял итәргә ятты. Көтүче учак ягып чәй кайната. Менә чәй эчкәч, ул да сузылып ятты. Һәм Урал мотоциклы тавышы чыгарып гырлый башлады. Гайникамал әбинең сыеры, сикереп торып, ботын тешләргә чамалап йөргән кигәүенне койрыгы белән сугып төшерде дә, танавын җәеп мөгрәп алды. Һәм кояш чыккан якка карап, тиз-тиз атлап китеп тә барды. Азатлык турында башка сыерлар да хыялланган икән. Көтү дәррәү кузгалып, кансыз көтүчене һәм туйдырып бетергән болынны ташлап, иреккә чыгып китте. Ләкин сыерлар иректән файдалана белмәде. Мөмкинлек тә юк иде. Басу кырларда йөргә ярамый. Урманнан да каравылчы куып чыгара. Бакчаларга якын килергә дә рөхсәт юк. Теге ярамый, бу ярамый. Сыерлар аптырашта калды. Дөнья шул кадәр киң, якты, шул ук вакытта тар, тынчу, рәхимсез. Эй, азатлык, нинди татлы да, ачы да син. Нишләргә соң синең белән, азатлык? Моны сыерлар аңламады. Гайникамал әбинең сыеры иң беренчеләрдән азатлык кирәген сизенгән булса да, кай тарафларга юл тотарга, ничек яшәргә икәненә төшенә алмады. Чөнки дөнья катлаулырак булып чыкты. Аптырагач сыерлар дулап карады. Туйдырды дулау да. Кичкә таба сәер иркенлек сыерларны шомландырды. Һәм алар теге залим көтүчене сагына башлады. Абзар әсирлегенә караганда, ирек тоткынлыгы куркынычрак булып тоелды. Чөнки алар билгесезлек кычагында калган иде. Шуңа күрә көтүченең сүгенә кычкыруын һәм үзәккә үтә торган чыбыркы шартлауларын ишеткәч, Гайникамал әбинең сыеры тынычланыбрак калды. Азатлык, ирек дигән булып, кая барырга белмичә аптырап, нишләргә яраганын, нишләргә рөхсәт ителмәгәнен аңламыйча, сине урап алган шомлы билгесезлектән һәм үзеңнең көчсезлегеңнән чирканып, киләчәктән котың алынып яшәүдә ни мәгънә бар? Якында гына чыбыркы шартлады. Чыбыркы тавышыннан да зәһәррәк булып сүгенү сүзе һаваны ярып җибәрде. Сыер көтүе болынга таба атлады.